шоколадны ничек эшләдегез? Кечкенә вакытта без бер 12 яшьлек вакытта анда кима бар иде. Иштеләр ул киманы алып куйдылар. Белмим, кирәкме иде анда. Аннары без не булай юрыгына су салган кечкенә. И ул тигезләнде, шай балалар күп кенә шуа башлаган иде. Бу елны әнә туфрак салдык. И шай заливать башладык инде. Арытмыймысың эшләп? Йö, менә киманы алып куябыз бәрелмәс өченнәр, кимасы тора. Ясал теге алдына тора. Исемең ничек? Зилә. Зилә, монда ашыймы сиңа? Ая. Һәр көнне шулай уйныйсызмы? Әйе. Хоккей уйныйсызмы? Хоккей уйныйбыз. Стартабыз. Шулабыз. Балалар күпме алды? Яшьләр. Бар иләләр. Стартышырга улышмыйлар. Нәрсә чистартерга булышмыйлар? Үзебез карт булганда экскаватор яшәбез. Әти яп килә. Гел урамда. Молодец. Менә бер хоккей уйнадык. Дөрес. Авыр түгелмәсең мондый аяк киемнәр белән йөрергә. Монда да үзегез катукка суны ташыдыгызмы чишмәдән? Илгәре не суанянның килә торымда каналда. Нутама. Нурислам, үзең генә шуасың мәллә? Әйди. Синең бармысың конькилар? Бүген киләсезме хоккей уйнарга? Без белән хоккей уйнадык дигәндә куртта. Авый белән Булат не илгәре әти төнгә уранга чыгарга дигән иделәр. И абыйлар югалдылар. Кизләргә төшкәннәр, монда трактор эзеннән су калган булган катып. И әтинең башына төшкән Равилә белән катып ясарга дип, алар тракторны алып, буны виз казыдылар. Сезнең гаиләдә ничә баласың? Эчә. Монда әле апаларың, абыйларың юкмы? Абый үдә, менә сестренка Язилә. Язилә, менә шулай итеп тотындыгызмы бу катукны эшләргә? Әйе, баштан әти әйтә иде, менә бу елны без үзебез заливать башладык, кери башладык. Ана утлар куйдылар. Әти ясады. Әтиң кем булып эшләй? Нефтяник, мастер. Сез авылда торасыз инде, әйме? Әйе, менә аны янында гына. Кайда сезнең йортыгыз? Тегендә, менә буйдан соң. Хәзер бөтен Ялкавай авылы балалары монда җыелып Әйе, ята. рәхмәт диләр. Аш сунаннан алабыз аны. Ничек шулай башыгызга килде менә шу балаларга шоколад ясарга? Шалай үзе күрсәтә. Кайчан инде сез ясый башладыгыз? Бер 10 ел. Менә чын тәрбияле балалар үстергән егетләрнең әтиләре китте эшкә. Күрәсезме, Ялкавай авылында бер шундый балалар өчен матур җир бар. Монда авылдагы балалар да, шәһәрдән килгән балалар да шугалакка килә. Бу шугалакны һәм шулай анда катук эшләп тора балалар өчен. Балалар әтиләре белән үз куллары белән ясаганнар. Менә монда көн-төн балалар рәхәтләнеп тауда шуалар. Якында гына чишмә. Бу кизләү чишмәсеме? Әйе. Бурайдан ага. Штаб ясадык. Нәрсә ясадыгыз? Штаб ясадык. О, моны кайчан ясадыгыз? Шунда уйныйсыз инде, әйме? Ясадым. Икенче таш. Моны ничегрәк ясарга исәпсез? Башлар куймын, шифрлар искә мектебендә. Матурлана. Бабырлар язып төшә инде. Сез гел нәрсәдә булса эшлисез, шулаймы? Әйе. Горкая тагын манда гел җәйкене чистартабыз. Чишмәне чистартасыз. Әйе. Манда да штабик ясаган ик. Кайда штаб ясадың? Аня истә, только аны баталар балалар. Шәһәр балалары кайткач сезнең белән кушыламысың, эшлиләрме? Алар батып кына бетерәләр. Штаблар бис. Балалар күп кайтамы авылга? Әйе, кайталар. Каникулларда.
Үзегез шәһәргә барасыгыз килмиме? Менә мәктәпне укып бетергәч шәһәрдә яшисең киләме, авылдамы? Авылда. Белмим, авылда һава яхшырак, әлбәттә дуслар күп. Әлбәттәдер, может, бүтән шәһәрләрдә. Юк, егетләр, авылыгызны ташламагыз. Менә сезнең кебек уңган егетләр булганда балалар да кайтыр. Агачны аудырды бабер кимереп, ана, үтеп. Астын кимереп. Менә авыл урамында шушындай фигураларны күрдем. Авылда яшәүче халык тик тормый. Шундай матур әкият персонажларын кардан эшләп куйганнар. Минем катыным Рамилә, үзем Рафик. Без бу авыл балалары бит инде. Сез һәр елны шулай матур иттереп фигуралар ясыйсыз. Былтыр пингвиннар ясаган идегез. Ел сайын ясыйм. Нәрсә генә ясаган юк. Бергә нәрсә беренче ясамасам кеңелем булмый инде. Бөтен авыл монда килә карарга сезнең фигураларны шулаймы? Ул теге бай күрсәт инде. Әзгә теге дураклык инде ул да. Алай димәк. Ясамасам акылга утырган дип санарлар халык Кайдан аласыз бузны? Быел кар дефицит булды. Бераз кар яуды да, яңа ел алдыннан шуны эләктереп калдым. Серләренә өйрәтегез әле, ничек шулай итеп ясарга? Аның айрым сыры юк, теләккенә кирәк инде. Теге балалык нигә кирәк инде нәрсәсе. Мультфильм карарга кирәк диген. Мультфильмнар. Уңай карыйм, нәрсә диергә инанырга. Ребенок без детства булган дим инде мин. Сезнең үзегез балаларыгыз бар? Бала вакытында уйлап тоймагандыр дип. Хәзер уйнап утыра дим. Үзегезнең балалар бардыр? Балалар бар. Ике малай, зурлар инде малайлар. Оныкларыгыз бармы? Аныклар юк. Димәк, Алла бирсә, оныкларыгыз булгач инде монда фигуралар ишәячәк, шулай бит? Фигурасыз булмасын инде яңа ел. Булсын ел сайын ясамыйча калган юк. Сез үзегез Халык өйрәнде инде уже. конкурсларда катнашырга исәбегез юкмы? Юк, исәбем юк берен инде. Булай мен шунда кибет яннарында бер-ике ясаган бар. Хәзер гелмә шунда турыда гына ясыйм. Мен шул площадкада нәрсә булса да. Бу үй сезнеке. Бу ия. Без монда төп нигез түгел бу безнең. Үзебез авыл балалары, монда без Алабугадан күчеп кайттык. Алабугада яшәдек 17 ел, 2002-дә. Бу инде сатып алдык та, монда күчеп кайттык Алабугадан. Авылыгыз турында сөйләгез әле. Авыл бит инде безнең данлыклы авыл. Ул Әлмәт районы Ялкой авылы. Ул бик зур авыл ул. Анда барлык инфраструктура, анда мәктәбе, больница, аптекасы барсылар бар. Ел сайын безгә абый шундый фигуралар ясый. Бөтен балалар монда килә. Анда күкертле су безнең, тәмле су безнең, балачактан өйрәнгән су. Аны передавать итеп. Моның içinde насослар тора. Авылга шуннан су качайталар инде. Барлыгы авыл бөтен авылга. Хәзер өйләргә су кергән. Кызлар, сез менә еш йөрисезме чишмәгә Biz bunda суга? kilim bulup düşkenden birlik gil kir çaykadık. Atnasına bir iki tapkır kir yuvaydık. Balalarımız tuğaç bitindi. Yana tuğan balanın pilunkaların şunda çekiydik. Bik temli, bik kuş isli su yaratabız. Eminde bizning balalar kıyınnalar idi. Salkın dip durmuylar ya menä bizning 91 yılda tuğan malay. Menä şunda kıyını büstü. Jeykini menä şunda boğalar ya. İyi kıyınalar idi. Bir абзый килгәндә ди. Монда +6 градус чыккан yerinde суның. Барман тып караганда ди. 40 градус бар турында дип әйтә ди. Салкынамы? Салкын. Менә монда кыш көне бер нәрсә дә туңмый. Менә монда кир юганда төшкенчә туңган кирләр эриләр салгач. Суы плюсовой температура. Эшәргә яраклы бит су. İçeride bu öğrengen bu bittemde şifalı su o bizge. Bu çeşme bu suyu ol iniş bulup avul ortasından akıp bara endi ol çeşme suyu. Дальше китә. Barbada avul ortasından akıp bara. Astarak Kizlev degen çeşme kışıla tagan anarga özürüzün avul Kizlevi. Әле монда үрдәкләр кышлый бу ел чуты күренмиләр әйбәт. Бар бетләр. Тиңнәр тиштән чыгып китәләр алар. Бик матур урын инде җәй көне монда казлар, үрдәкләр.
Келген кишилер сиз мында курортта яшайсыздар. Курорт инде мына минеральный суу да бар. Бәкиргә элек да тигел. Монда киләләр дә Әйе. рәхәтләнеп су эчеп, рәхәтләнеп ял итеп китә алалар. Шулай бит? Элек бу урыннарны чистартып тора иде мондагы Фарис бабай, аннары Камил азый, Вәли Әхмәт азыйлар. Аларга рәхмәт олсын, гел су юлларын чистартып торалар. Хәзер бит инде кирләрне монда чайкамыйбыз, өйгә су кергән, өйдә юабыз. Но монда чайкаган кирләр белән өйдә чайкаган кир 100% аерылып тора. Хуш исе әллә каян, бу бит ничек дип әйтергә инде агарта да даже кирне. Мында әзрәк казынсаң зәңгәр балчык та чыга әле. Мында санаторий төзергә возможность бар. Килеп каз. Сер булып калсын дисен Сер булып калсын.